Зәңгәр экрандар янына алтын туйдарын билдәләүсе Абдулнасир һәм Минира Шәһәровтарны сакырабыз. Алтын туй йылдар һынауына бирешмәгән олы мөхәббәттең сагылышы ул. Ярты буат гомер бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныс кирәк. Ошо көндәрдә үзләренең алтын туйдарын билдәләгән бәхетле парларның береһе Тәвәкән авылында гомер итүсе безнең хөрмәтле кода-кодагыебыз Минира һәм Абдулнасир Шәһәровтар. Уларны бар йөрәктән алтын туйдары белән кайнар котлайбыз. Һезгә озын гомер, исәнлек, һаулык, тазалык, байлык, бәхет теләйбез дип язалар безгә Мәләвез районыннан килеп төшкән котлау хатында. Безнең кода менән кодагый күптәрне хокландырырлык, өлгүле гаилә. Һәр вакыт мөлаем йөз менән каршы алып, кунак итәләр. Улар 4 балага, 3 кызга, Зөлфия, Әлфия, Рәйлә һәм улдары Рөстәмгә гомер биреп, үстереп, зур тормыш юлына аяк баттырып, терәк таяныс булып яшәйдәр. 6 yeğen-yeğenсәрдәренә лә ярдәм күрһәтеп, гел курсалап торалар. Киләсәктә лә был күркәм гаиләгә авылдашларына үрнәк булып, тиң, тигез, матур яшәүдәрен теләйбез. Ходай һезне сәламәтлектән, Ходай биргән олы бүләктән, мөхәббәтегездән айырмаһын. Котлау менән Харыш авылыннан кода-кодагыйлары Гөлдәр һәм Әсҡәт. Хөрмәтле Абдулнасир Йомағол улы, Минира Хисамиддин кызы, алтын туйығыз котлы булһын. Балаларығыздың кадер хөрмәтендә яшәгез. Киләһе бриллиант таң туйдарығызды ла якындарығыз, тугандарығыз менән каршыларга ятһын. Илле ел бергә сез гомер иттегез, авыр юлларны бергә үттегез. Барысы да уртак булды, кайгыларны бергә җиңдегез. Бер шатлыкны икәү иттегез. Барысы да уртак булды, кайгыларны бергә җиңдегез. Бер шатлыкны икәү иттегез. Алтын туйығыз бик мүбәрәк икән, табыннарығыз түгәрәк икән. Гомер юлларын кичкәндә сүрелмәслек хис кирәк икән, аны саклар көч кирәк икән. Уртак шатлыклар куелган, бөтен туганнар бергә җыелган. Сыңарган кунак шикелле, сезнең яшьлек шушы табынга килеп керер кебек тоела. Сыңарган кунак шикелле, яшьлек үзе шушы табынга килеп керер кебек тоела.